إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد Барча мактау хәмед сәнәләр шушы галәмнәрне тәрбияләп, идарә итеп торучы Раббыбыз Алла Субхану ва Тәгаләнең бер үзенә генә тиешле. Һәм түребездән чыккан салават шәрифләр дә шушы галәмнәргә рәхмәт өчен җибәрелгән, җәннәт юлын күрсәтеп калдырган, Коръән хөкемнәрен безгә аңлатып, бәян кылып калдырган сөекле пәйгамбер саллаллаһу рухына, аны әһлел бәйтенә барып ирешсә иде. Һәм менә әлхәмдүлилләһ, Аллаһның рәхмәте белән атнаның иң хәерле көненә ирештек, ул да булса җомга көне, вәгазьләнергә дип, тәкъвалыгыбызны арттырырга дип, тагын да динебездә яңа мәгълүматлар ишетик дип килдек, яки инде белгәнебезне кабатларга дип. Һәм менә инде, җәмәгать, берничә көннән без Шәгъбан аена басабыз. Шәгъбан ае шулай ук аерым бер фазыйләткә ия булган айларның берсе булып тора. Шушы Шәгъбан аеннан соң да инде безнең иң мөбарәк айларның, елның иң хәерле айларының берсе башлана. Әмма шуңа карамастан, Пәйгамбер саллаллаһу алейһи вә сәлләм шушы Шәгъбан аенда аерым бер хәдисләрендә ассызыклый шушы Шәгъбан аеның өстенлекләрен. Без шулар турында инде бүген сөйләшеп китербез. Менә Айша анабыз да әйтә, шушы Пәйгамбер саллаллаһу Шәгъбан аеның үзенчәлегендә Бухари җыентыгында килә торган хәдистә Айша анабыз әйтә, "Ва ма раайтуху аксару сияман минху фи Шәгъбан" ди. Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ди, Шәгъбан аеннан да күбрәк нәфил уразалары тотканын күрмәдем ди. Ягъни Айша анабыз әйтә, Пәйгамбер саллаллаһу Шәгъбан аенда башка айларга караганда бик күп нәфил уразасы тота торган булган. Рамазан аена кергәнче үк. Һәм моны галимнәр дә хикмәтен аңлаталар. Әгәр дә кеше кисәк кенә бер айга уразага кереп китә икән, ул аның нәфесе өчен һәм шулай ук инде организмы өчен авырлык тудырырга мөмкин. Әгәр дә инде ди Шабан аенда ди атнасына берничә тапкыр гына үзен ураза тотып күнектерсә, чыныктырса, аңа Рамазан аена инде кереп китергә нәфесе өчен дә, шулай бит, һәм инде тәне өчен дә җиңелрәк булар иде ди. Һәм чынлап та менә кайбер намаз алдыннан, иртәнге намаз булсынмы, өйлә намазы булсынмы, шулай Алла субхана ва тааля безгә Пәйгамбер саллаллаһу хәдисләре аша сөннәтләрне укырга өндәгән. Чынлап та менә фарызга керешкәнче иртәнге намазда да ике рәкәгать фарыз укыганчы без башта ике рәкәгать сөннәт укыйбыз. Өйлә намазының алдыннан да шулай ук фарызга керешкәнче без дүрт рәкәгать сөннәт укыйбыз. Галимнәр моны аңлаталар, чөнки бит инде фарыз ул бурыч. Безнең йөк, шулай бит, Аллаһ каршында үтәлергә тиеш булган гамәлләрнең берсе. Һәм ул фарыз үтәлергә тиеш тулысынча хушыклык белән, тыйнаклык белән, фикерләү белән. Әмма кисәк кенә фарызга кереп китсәк, әле без уй-фикерләрне җыеп бетерә алмаска мөмкинбез. Каядыр эш кала, әле кары көрәлмәгән, шулай бит. Абзардан да бозауга печән салынмагандыр. Килдең дә шуларны уйлап кереп киттең икән, синең намазың инде бик хушыклык, бик теге ләззәт белән булмаячак, ә шушы дөнья мәшәкатьләре белән булачак. Ә сөннәт башта укыла икән, син сөннәттә инде үзеңне җиңә-җиңә тәрбиялисең, фарызга әзерлисең, Аллаһны зикер итергә, хушыклык белән тәм табып инде укырга дип. Һәм фарызга инде әзер булып килеп басасың. Фарызда инде тырышасың шушы Аллаһны гына зикер итәргә, Аллаһ турында гына уйларга. Һәм галимнәр менә шуңа да әйтте, менә Шәгъбан аенда ди, ураза тотып, син әзерлисең Рамазан аена нәрсәгә? Әзер булырга, шушы гыйбадәтне үтәргә. Һәм чынлап та менә бу ураза гыйбадәте әле без Рамазан аена керер алдыннан, Рамазан аенда да шушы уразаның хикмәтләрен, аның файдасын, фазыйләтен сөйләшербез. Әмма монда кыскача гына искә төшереп китәсем килә, менә кешегә ни, ни өчен шушы ураза кирәк. Чөнки бик әһәмиятле күңел белән кылына торган гыйбадәтне тәрбияли ураза. Башка бер гыйбадәт тә юктыр шушы сыйфатны бездә булдыра торган. Ул да булса ихласлык. Чөнки ихласлык иң авыр гыйбадәтнең берсе. Чөнки һәр вакытта да күңел тарта, мактанасы килә, кешегә күрсәтәсе килә, дәрәҗәңне күтәрәсең килә, дан абруй казанасың килә, ниндидер гамәл кылсаң да белдертәсең килә. Шулай бит. Әмма шушы ураза моны бит Аллаһтан башка беркем күрми. Беркем белми. Намазны күрәләр, Коръән укыганны күрәләр, гыйлем мәҗлесенә килгәнне күрәләр. Шулай бит. Әмма чынлап та син уразадамы, юкмы, Аллаһ кына белә. Сине кеше күрмәгәндә ашап та куерга мөмкинсең. Әмма син ураза белән тәрбиялисең, тукта әле. Кеше күрмәсә дә Аллаһ күрә бит, Аллаһ белә бит дип, тыелыйм әле дип, шушы ихсан дәрәҗәсенә җитергә дип, нишлисең? Ихласлык, эчкерсезлек сыйфатын тәрбиялисең. Һәм әле ашау эчүдән генә тыелу түгел, без беләбез, үткән елларны дәресләрдә бик күп сөйләндек, ураза әле ул Ашау эчүдән генә тыелу түгел, гомумән бар төрле гөнаһлардан да тыелу. Син тыерга өйрәнәсең, телеңне дә буш, файдасыз, хәерсез сүгенү сүзләреннән. Син колагыңны да тыясың, күзләреңне дә тыясың начар, фәхиш, бозык гамәлләрне караудан да һәм начар сүзләрне тыңлаудан да. Син беләсең, әгәр дә шулай эшләмәсәң, уразаңа кимчелек килә. Уразаң камил булмый. Уразаңның савабы кими. Шулай итеп үзеңдә ихласлык тәрбиялисең ничек итеп? Аллаһ күрә бит. Аллаһ риза булмый бит. Аллаһ кабул итмәскә мөмкин дип тыеласың. Үзеңне, нәфесеңне тыерга өйрәтәсең. Һәм Рамазан аена инде син әзер булып керәсең, камил Аллаһ риза булган уразаларны тотырга дип. Һәм әле икенче фазыйләте, икенче өстенлеге, ансы Нәсәй җыентыгында килә, Усаб ибн Зәйд исемле сахаба риваять кыла, Пәйгамбәр саллаллаху сораган: "Я Расулуллаһ, ди, лима арака тасуму шахран мин аш-шухур ма тасуму мин аш-шабан" ди. Я Расулуллаһ, ди, эй Аллаһның илчесе, нишләп син, ди, менә башка айларга караганда, ди, мин, ди, күрмәдем, ди, Шәгъбәндәге кебек ураза тотканны, ди. Аны башка айлардан караганда да, ди, Шәгъбәнгә караганда да ураза тотуыңны, ди, күрмәдем, ди. Карагыз, нинди нечкәлек. Сахабалар, Пәйгамбер саллаллаһу кардәшләре, дуслары ничек кызыксынганнар Пәйгамбер саллаллаһу изгелекләре белән. Сораганнар, ничек гыйбадәт кыла? Шулай бит? Ничек изгелек кыла? Ничек укый? Кызыксынганнар. Карап, тикшереп торганнар. Әйе, без дә бүгенге көндә карап, тикшереп торабыз күршене, дусларны. Но изгелегемме? Юк. Без һаман тырнак астыннан кер эзлибез, шулай бит? Кем килде икән, нишләде икән, нинди хәйлә кылалар икән дип, шулай бит? Гел артыннан сөйләргә генә, пычратырга гына. Ә сахабалар юк. Алар белергә тырыштылар, нинди изгелек кылды һәм без дә кыла алабыз микән ул изгелекне дип, яхшылыкка омтылдылар. Һәм монда да сорый, ни өчен соң шушы айда бик күп итеп ураза тотканын? Һәм нәрсә ди? Калә залика шәһру ягфулу нас анху бәйнә раҗа ва рамадан ди. Чөнки бу айда ди Раҗаб белән Рамазан аенда ди, ягъни Шабан аенда кеше ди гафиллеккә чума ди. Ягъни гафил гыйбадәттән читләшә ди. Салкын карый ди бу айда ди гыйбадәткә. Ә без беләбез, кешеләр гафиллектә булган вакытта кылынган гыйбадәт ул саваплырак, ул дәрәҗәлерәк, ул әҗерлерәк. Чөнки бөтенесе анда күңел ачып йөри, уйнап йөри, ә син инде җитди гыйбадәт белән, Аллаһка якынаю белән шөгыльләнәсең икән, бу өстенрәк башка вакытта гыйбадәт кылуга караган. Һәм монда да ди, бу айда ди кеше гафиллектә ди. Һәм чынлап та карасак, кайбер кеше, мәсәлән, Рәҗәб аенда әзрәк ураза тотты ди, башка айларда һәм Шабанда инде тәнәфес ала. Тукта, Рамазан аенда бер ай ураза тотасы була, бу айда ураза тотмыйм әле дип, киресенчә шулай дип әзерләнәм дип уйлый. Пәйгамбер саллаллаху юк ди. Киресенчә бу айда, әгәр дә мәсәлән инде ел буе ураза тотмадык ди, тырышыйк шушы Шабан аенда, мәсәлән, дүшәмбе, пәнҗешәмбе көнен яки дүшәмбе көнне генә әз булса да, берничә генә көн булса да, әгәр дә инде сәламәтлегебез әзрәк какшаган булган икән, әз булса да инде атнага ике генә булса да, шушы айда уразада үткәрергә. Һәм әле алай гына да түгел ди, беренчесе димәк, кеше гафиллектә ди бу ай. Йокыда ди. Ә безгә гафиллектән уянырга кирәк инде, Рамазан аен каршы алырга, әзерләнә башларга. Һәм икенчесе ди, икенче зур фазыйләте ди, ва хуа шахрун турфау фихи ал-а'мал ила раббил аламин ди. Бу айда ди, галәмнәрнең Раббысына ди, гамәлләр күтәрелә ди. Бу айда ди, Шәбан аенда ди, Аллаһы Тәгаләгә ди безнең гамәлләр күтәрелә икән. Менә нинди гамәл эшлибез, шулар Раббыбызга күтәрелә икән ди. Һәм нәрсә ди? Фәәхәббә ән юрфа амали ва ана саим. Һәм мин ди телим ди, минем гамәлем ди уразалы килеш Аллаһка күтәрелүен ди. Ягъни гыйбадәттә булып. Син бит уразада булсаң, синең көнең буе уразада, ә, гыйбадәттә, изгелектә булган буласың. Һәм шундый халәттә ди мин Аллаһ каршына гамәлем күтәрелүне тели ди. Телим ди. Шуңа да җәмәгать тырышсак иде шушы фазиләтле айны Рамазанга нишләргә? Әзерләнергә. Чөнки менә дөньяви мәсьәләләрдә шулай бит. Шулай бит. Берәрсе спорт күнегүләре ясый башлый икән, башта тәнен җылыта. Җиңел генә веслар ала, 5-6 килолы гантель белән. Аннары инде үстерә башлый. Шулай бит. Яки анда берәр фәнне өйрәнә башлаганда, менә балаларга да беренче класска кергәндә башта хәреф танырга өйрәтәләр. Шулай бит, берне икегә кушырга өйрәтәләр. Җайлап кына, җиңелчә генә. Аннары инде зурдан зурга үсә бара. Һәм безгә дә менә шулай Шабан аенда җайлап-җайлап кына инде хәзер вакыт җитә, күнектерә башларга, нишләргә зур, олы Рамазан аена гыйбадәт кылырга. Шуңа күрә җәмәгать, Шабан аенда тырышыйк, Коръән укымаган булсак, Коръәннәрне дә киштәдән алыйк, тузаннарын сөртеп куйыйк. Шулай бит. Телләребезне шушы гарәп хәрефләрен күнектерә башлыйк, оныткан догаларны да яңадан искә төшерик, шушы айны, Рамазан аена каршы алырга әзерләнә башлыйк. Аллаһы Тәгалә менә күпме гомер калганы беребез дә әйтә алмыйбыз. Хәзер уже юк, пенсиягә калгач, олылайгач, менә кичә генә 30 яше тулмаган бер яшь малайны йөрәк белән китеп барды Аллаһ хузурына. Хәзер юк андый әйбер. Пенсиягә хәтлек дигән, ха, йөрәк белән дә, инсульт белән дә 30 яшьлекләр дә китә, юл фаҗигаләрендә дә 20 яшьлекләр үлә. Хәзер инде пенсияне көтеп яшәп булмый, җәмәгать. Бүген без бар, иртәгә юк. Ә анда кабергә кереп яткач инде менә шушы, менә шушында сөйләнгән намазлар, уразалар, зикерләр, тәсбихләр, Коръәннәр, сәдакалар һәм башка һәм башка изгелекле игелекле гамәлләр кирәк була башлый. Шуңа күрә ялган өмет белән яшәмик, җәмәгать. Яшьме, картмы, карап тормый, бөтенесе дә инде иртәме, соңмы Аллаһ хузурына, хузурына күчәчәкбез. Шуңа күрә әзрәк булса да хәстәрләник. Аллаһы Тәгаләгә нәрсә белән барабыз, нинди гамәлләр белән барабыз, әзерләник. Аллаһ Субхану ва Тәгалә инде барчабызга да шушы хәдисләр белән вәгазьләнеп, шушы Шәгъбан аен изгелектә, хәерле гамәлләрдә үткәрергә насыйп итсен. Акулю каули һаза ва астагфируллаһ ли ва лакум мин кулли дәмин фәһүәл гафуру рахим.